Onların iki balları iyi. İşke barışlı yol. Solmaşı bistesinde yaşayışlar bugün irten yıkılarından siskene buyanğan Şulpan Naurova avariyada halak buluşunu tanışları aşa bile. 27 yaşlık İrat irtuk işke şıgıp gitken. Ol Grant'da Solmaşı'nın üze grağın buylap barğanda korşına zor tizlikler nadastır kilip şıkkan. Grant şoförü maşinada özegine bula. İrinin iki bolası yetim ehatını tol kalgan. Başka semi tırgan hal, bir kub maşinalar. Hazır Bogorodsk yolun bizge tutuş, ну, tutuştırgıştın bir Kubeyde bir kub maşinalar da anları bağlar mektepke yürüler. İrtenge yol halakatı Solmaşı bistesindeki üze kuramda bulgan. Hazırgı vaqtamında uaq kipılçıklarına onap yata. Maşinalarının qatı berlüğünden hatta yol çetindeki timir qimada kakırayken. Утром муж проснулся от такого грохота очень сильного, то есть въехала в забор машина. Куйманы рәтләп куярбыз, тик кешене кире кайтарып булмый, Марина. Ул йоклап яткан җиреннән сикереп торган, урамга йөгереп чыккач, капка төбендә коточкыч хәлгә тап була. Ребенок вылетел из окошка. Кичкене балага күзем төште, ул Дастер машинасының тәрәзәсеннән чыгып чыккан, авызыннан кан киткән иде. Ашыгыч ярдәм чакырттык. Дастер яны аны сүндерә башладылар. Безнең өйдән чиләкләр белән су ташыдык. Машиналарның каты берлеше фотолардан аңлашыла. Юхиди инспекторлары әйтүенчә, Дастер белән 20 яшьлек Ират идәрә иткән. Ул Казан ягыннан барганда каршы як полосага чыгып, Грант белән берлеше. Дастерда барлыгы 5 кеше булуы билгеле. Алар арасында 1 яшьлек малай да була. Дастер йөртүчесенең моңа кадәр кагыйдаларын тупас бузуы теркәлмәгән ди инспекторлар. Сегодня в 4 часа 25 минут Водитель автомобиля Renault Duster житель. Авария бүген иртәнге 5-нче яртылар тирәсендә килеп чыккан. Гранта йөртүче ошыгы ярдәм хезмәткәрләре килеп җиткәнче халак була. Дастердагы 5 кеше дә хастаханәгә озатылды. Шунысы ояныч, яш бала махсус креслода түгел, әнисенең итәгендә утырган була. Шуңа ул авыр тән җәрәхәтләре алган. Бистәдә яшәүчеләр әйтүенчә, бу юл участогы гомумән куркыныч, куваклар каплап торганга борылыштан килгән машиналар күренмәй. Каршы якка чыгалар да бәрелешәләр. Кыш айларында бузлы юлда идерәне югалтып, кыймаларга килеп күрүчеләр дә булган иделәр. Узган кышта ибәрелделәр, аның ниге дә бар, но хатын-кыз просто не справилась она вот с управлением. Она услышала вот этот удар. Мындагы берлешү тавышын таныш хатыным әне теге баштагы йортта ук ишеткән. Техника бик күп йөри, җәяүлеләргә тротуар да юк. Дастердагы 5 кеше дә хәзерге вакытта хастаханәдә, ә бала ДРКБ табиблары күзәтүендә. Место ДТП доставлен ребенок в возрасте 1 года. Юл халакаты булган урыннан безгә 1 яшьлек баланы алып килделәр. Аны тикшердек, башына зыян килгән. Хәзер ул реанимация бүлегендә дәвалана. Находится на лечении в реанимационном отделении. Автомобиль ни өчен каршы як полосага чыккан, нинди тизлек белән хәрәкәт иткән, хәзер тикшерүчеләр аварияның сәбәпләрен ачыклый. Быелның 7 аенда Татарстан юлларындагы аварияләрдә 173 кешенең гомере өзелгән. Каршы як полосага чыгу сәбәпле 71 кеше һәлак булган ди инспекторлар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.